Финляндияда юлга сәфәргә чакыручылар һәр вакыттагыча безнең милләттәшләребез. Бүген әлеге илдә 700-гә якын татар гомер кичерә. Алар төрле шәһәрләргә таралып урнашканнар. Иң күп өлеше, әлбәттә, башкалада, Хельсинкида. Һәр очрашу танышудан башлана. Безне дә Финляндияда Ислам җәмгыяте имамы милләттәшебез Рамил Биляев Хельсинки буенча сәяхәткә алып китте. Финляндия төньяк Европадагы дәүләт, 5 миллионнан артык халкы бар. Ике дәүләт теле фин һәм швед. Рус телле халык та шактый, илләр якын булу үзен сиздерә. Ни дисәң дә, Финляндияның 1809-1917 елларга кадәр Россия империясе составында булуы эзсез калмаган. Ә башкалага Хельсинкига 1550 елда нигез салынган. Ул илнең көньяк өлешендә Балтык диңгезенең Фин култыгында урнашкан. Куәтле диңгез порты белән дан тота. Шәһәр халкының 10%-ын чит ил гражданнары тәшкил итә. Әңгәмәдәшебез Рамил Биляев тумышы белән Түбән Новгород өлкәсеннән 2004 елда бу илгә күченә. 2017 елда Хельсинки университетында Финляндиядә татар диаспорасы, интеграция һәм асылны саклау мәсьәләләре дигән докторлык диссертациясын яклый. Татарлар тарихын тирәнтен өйрәнә. Әйтергә кирәк, милләттәшләребез Финляндиядә 1870 елдан башлап. Niye için 1870 yıl degenden Helsinki bilen Peterburg arasındaki temir yolunun tüzülüp bitirişi mene şol 70 yılga to'g'ri kelgan. Түбән Новгород өлкәсендәге яшәүче татарларның ул вакытта Peterburg шәһәрендә үзләренең кибетләре булган, үзләренең йортлары һәм шушы Финляндиягә килеп, мондагы бер яңа тормышны тырышып караганнар. 1800 елларның ахырында инде берничә мәгайлә монда яшәүгә кала, ләкин иң зур тәэсир итүче әлбәттә 1917 елдагы революция Түбән Новгород өлкәсендәге Актук авылы, Ураз авылдан, аннары соң Арбиша авылыннан, Мәдәнә авылыннан, Шулук Чүмбәли авылы, Суксу авылы, Кадым авылы, Куйсу авылларыннан сәүдәгәрләр күтәрелеп, шушы аиләләре белән күчеп киткәннәр. Ул күчү 1925 елга кадәр әлегә мөмкин булган, паспортлары белән кануни рәвештә күчү, ләкин аннан соң инде ул паспортларны бирү биткәч, алар инде берничә мәгайлә шушы канунсыз итертеп килә алган. Аннан сугыш башланан бирегә күченгән татарларның 1950 еллар азагына кадәр туган илләре белән тулысынча элемтәләре өзелә. 1925 елда Хельсинкида Ислам җәмгыятенә нигез салына, ләкин аңа кадәр дә милли эшләр алып барылган. Шәһәр үзәгендәге татар җәмгыяте бинасы бүген халкыбызның мәдәният, дин, мәгариф, тарих үзәге. Бу бина 1947 елларда сатып алынган. Ләкин дә бу вакытта монда ни бар иде? Агач йорты иде. Һәм дә бу 60 елны гына корылды бу. 5 этажлы бинаның 3-1 этажы ки арендага, инде сез әйтәсез, кирага бирелгән, анда офислар эшли. Һәм дә 2 иң өстәге этаж үзебезнеке бәйрәм залыбыз бар. Анда 300 кеше сыя, аның бик шәп ашханәсе бар. Аннары билгеле 5-нче катта безнең небездә җамибызда анда. Финляндия Ислам җәмгыяте рәисе вазифасында Гөлтән Бәдретдин инде 2нче ел. Тарихта беренче хатын-кыз җитәкче. 20 елга якын безнең мәдәни оешманың рәисе булып эшләдем. Анардан соң 10 ел безнең спорт оешманың рәисе булып эшләдем. Һәм дә идара һәйәттә Ислам җәмәгатендә да мин бер 6 ел вакытында бер 10 ел әввәл эшләгән идем. Димәк, бөтен өмерем менә монда әйләнеп менә безнең татар инде ашчылыгыбыз өчен. Бу милли эшләргә мәхәббәт гаиләдә тәрбияләнде ди ул. Ә җәмгыять шул гаилә тәрбиясен камилләштерү, югары дәрәҗәгә күтәрү урына. Соңгы 3 елда латин графикасында бик күп татар китаплары бастырыла. Елына 2 тапкыр мәхәллә хәбәрләре дигән журнал чыга. Мәдәни оешма Йолдыз яшьләр спорт клубы да нәтиҗәле эшли. Бездә бик күп бөтен татарлар, монда яшәгән татарлар ихтияр яшиләр. Димәк,
Bizde aylık maaş bilene, jeşteruçı kansliz, imamga hem de malimege, 4 kişiye. Туганнар кебек яшибез. Бер гасыр элек бирегә килеп урнашкан татарларның нәсел дәвамчылары бит без, ди Гөлтән ханым. Finlandiya'da kübesi bitinde Mişer Tatarlarım onda. Benim evi babaylarım Aktuk yaklarından kilgenler. Enimnin yağı indi 1880 yıllarda kilgen. Etiyemnin ailesi Etiyem 107 yaşındaydı bunda kilgen vakitte. 1922 yıllarda kildiler alar. Biz 4 kız, üzümlük 3 kızım var. Bir Damla isimli oğlum var. Kız bebek 2 yaşında. Tormoş iptaşım Rafik, anın da evi babayları Aktuk'tan. Min üzüm ekonomi bölümün bitirip üniversite diplomam var. Türlü diller söyleyebilem. Неше телдә сөйләшәбез? Bir 6-7 belki bulur. Аралашып яшиләр, төрле чаралар оештырыла, шуларның берсен үзебезгә күрү мөмкинлеге дә туды. Ул 2 атнага бер оештырылучы 60 яшьтән соң өлкән буынның җыелышы. Хәл-әхвәл белешү, борчыган сорауларны уртага салып сөйләшеп, чыгу юлын табу, нәтиҗәләр ясау, шәй мәҗлесе. Аның барсын оешманың оста куллы ханымнары әзерли. Татарлар Ярымпәдән, Тампере шәһәрләреннән киләләр. Нәрмин белән Айтан ханым Хельсинкидан 15 шақрымдагы Эспоа шәһәрендә яшиләр. Әтиләре Түбән Новгород өлкәсенең Актук авылыннан Казанда укыган. Әниләре Бөгелмә өязеннән. Иш-буби мәдрәсәсен тәмамлап Актукка укытырга җибәрелә. Шунда алар кавышалар, балалары туа, гомерле булмый, 2 яшендә үлә. Әти-әниләре бераз Төркиядә яши, аннан сәүдә эшләре белән Финляндиягә күченәләр. 15 ел көттереп 1933 елда игезәк кызлары Нәрмин белән Айтан Җамалетдиновалар туа. Бүген аларга 86 яшь. Әлбәттә бередә башладык халык мәктәбендә. Аннан соң күчтек Ярымпәгә. Аннан инде мин кирдем банкага эшкә. Мин банкада 30 ел эшләдем. 20 яшендә иргә чыктым. Аннан 21 яшендә беренче балам булды да. Әти-әни туган якларын сагынып яшәделәр. Гаиләбездә милли гореф-гадәт, йолалар сакланылды. Тел иң беренче урында булды диялар. Өйдә һәр татарча сөйләдек. Анда бернәрсә юк иде, шундый ярамый сүзләргә дә. Аннан мәктәптә финчә өйрәндек. Әни хәлфәйдәни оратты баштан башлап. Аннан бездә курслар иде, Ярымпәдә иде курслар. Тагын бер әңгәмәдәшебез Зәкия ханым, 85 яшь, әти-әниләре Түбән Новгород өлкәсеннән. Әти киләннәре монда Фингә дә әни тора юләнеп әбәебезнең анда йортында эшләп 5 елда, аннан 25 елны ул килә Фингә паспорт белән, калдык трен белән, поезд белән. Чөнки ул вакытта киселде, юллар киселде 1925. Әни шул бәһетте бер көн соңраган булсайды, без тумаган булыр идек. 5 бала үсәләр. Зәкия ханым сатучы булып эшли. Буш вакытлары шушы татар оешмасында уза. Икенче йортыбыз бит монда ди ул. Татарлык миңа бик кәрәкле, ва мин үземне бик тәкәббер тиямын, мин татар диеп. Гомумән биредә һәр кеше бу исемне горур йөртә. Ул хисне киләсе буыннарда да тәрбияли. Biz bik uzak Finlandiya'da tor yaşayan. Bizim biraz mentalitet de Finler'deki gibi bula. Yakşı eybeler tapsak Kazan'dan da alabız, Kayang'ına alabız örnek. Yakşı. Ama bilgili Kazan bit bizge kibla gibik, ayterge kirek. Lakin de min bik borç olan Tatar tel için. Tatar tel anda şaktı. Bizim yaşlar da yakşak söylüyor Tatarça. Yaz başında bütün Dünya Tatarlar Kongresi, Kadınlar Kongresi'ni tertipleyenleriydi. Biz şuluk otelde turabız. Ertengi çayga çıkkanda bir Tatar söz işitmiyoruz. Bütün Tatarlar Rusça söylüyorlar. Eğer de etiler, yüzleri söylemezse Tatarça, balalar da söylemiyorlar. Biz de bütün balalara tırışabız. Birinci tel Tatar dili. Җәмгыять татар теле дәресләрен оештырган мөгаллим дә бар. 7 яшьтән 16 яшькә кадәр балалар атнага бер дәрес укыйлар. Әсбапларны да үзләре эшләгәннәр. Гөлтән ханымга кадәр җәмгыять белән рәислек иткән Атик Алиның өлеше зур бу хезмәттә. Китап татар мультфильм белән берлектә әзерләнә. 1-нче сыйныфтан 6-нчы сыйныфка һәм алар безгә моны әзерләп Кирилл графигында җибәреп, без шуннан моны үзебез латин графигына күчереп һәм дә ahırına, her dersliknin ahırına 300'lik Tatar tilinden Fin tiline kontekst boyunca yasap
Finans яктан без моны бөтенләй үзебез башкардык. Моннан тыш сүзләр дөньясы дигән җыентык. Анда 500 сүз кергән төрле темаларга, һәр рәсемгә татар, фин һәм инглиз телләрендә аңлатма бирелгән. 3 телгә тавышландырылган аерым мобиль кушымтасы да бар. Юңгыш, сөлге, Әле без моннан сайлыбыз фин байрагын, Pesusieni, оршылык kampa, pesuallas, әйберләрне, сүзләрне фин телендә. Монда димәк якынча 500 сүз. Һәм безнең тәҗрибәбез һәм аңлавыбыз буенча бу дине булса, бу бар iPhone диендә һәм Androidта табыла. Димәк, бала әйтеп була бәлки инде 3 яшыннан башлап үз телебезне өйрәнә ала. Финляндия татар җәмгыятендә ана теле һәм дин аерылгысыз балаларга ислам нигезләрен укыту өчен сәлам ислам сукмагы дигән дәреслек эшләгәннәр. Фин мәктәпләрендә ислам дине укытыр өчен 6 сыйныфлык дәреслекләр чыгардылар һәм дә дәреслекләргә хукукларны татар теленә тәрҗемә итәр өчен сатып алган идек һәм дә бу 1 еллык нәшер ителде. Моны безнең Рамил хәзрәт Биляев фин телендә булган текстны татар теленә тәрҗемә итте. Монда һәр кемнең үз урыны, һәр кеше үзенә йөкләнгән вазифаларны төгәл башкара. Мәхәлләнең матди ярдәме белән эшләүче башка оешмалар да бар. Варул Абдрахим Финляндия төрекләре берлеге рәисе. Оешмалары мәдәни юнәлешне алып бара. Әйтергә кирәк, бездә үз арабыздан гына түгел, Татарстан белән безнең элемтәләр бик нык. Анда инде әвәлдән Камал театры, монда ничә тапкыр килде, зур сахнәләрдә, безнең бәйрәм залында да алар чыгышлар ясаган, Тинчурин театр килгәне бар. Гомумән, бердәмлек тау күчерә дигән мәкаль Финляндиядә яшәүче милләттәшләребезгә аеруча туры килә. Яшьләр дә бу эшләрдә катнаша. Аслан Али Йолдыз спорт клубы рәисе. 1945 елда Финляндиядәге булган татарлар җыштырган, башлап киткән футбол такымына. Әлдә дә бар 45 елда да булган. Ул беренче айбыршыннан киткән башлап. Үзем 15 яшында идем. Беренче тапкыр мин үзем футбол яшьрәк булганда уйнапмын да, аннары 15 яшында бу Йолдызны билгеләмәен белдем, чөнки мин кичкенәдән бирле бөтен бу татар илләрендә. 15 яшында сорадым футбол командага кера аламмы. Аннан кердем. Да әле 1 ел менән артка таба мине Райскаданнары сорадылар телесемекиләргә дә билгеле телим, чөнки монда бездә татарлар бөтен вакыт әзәя. Да ул әзәймәстә бетү өчен нәрсә булса эшләргә кирәк. Һәм мин үзем телим ничек булса катнашырга. Бүген дә төрле ярышлар оештыралар. Соңгы ярыш Ризаиддин Фәхретдингә багышланган конференция барышында Мәскәү өлкәсе имамнары катнашында узган. Һәм безнең төп максат һәм теләк шул, без менә һәр буын безгә тапшыра мирас шикелле бу әйберләрне, бу биналарны, бу барлыкны, телне, динне без тиеш аларны сакларга һәм мөмкин булса без минем буыным анан киләчәк буынга аны тагын да яхшырак сыйфатта тапшырырга тиеш. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белди халык мәкале. Без Финляндиянең Хельсинки шәһәрендәге татар зиратына юл алдык. Ул зур бер каберстанның эчендә, аерым бүленгән җирдә. Каберстаныбызда 3 өлеш бар. Менә бу яктагы өлешебез безнең иң иске өлеш. Беренче каберләребез безнең күмелә башлаган монда. Аннан соң менә бу өлеше ул яңрак өлеш һәм дигәндә 3нче өлеш бар, ул иң яңысы. Бу якларында да була бераз тулган. Монда бераз әле урыннар бар, ләкин иң яңа якта безнең әлегә каберләр казырга һәм күмәргә урыннарыбыз бар. Каберстанда мөселманнар башкаручы йолалар өчен барлык шартлар тудырылган. Җиназа намазы укыр өчен куелган таш, имам урыны, хушлашырга килгән кешеләр өчен сызылган ызаннар. Аннан соң менә монда безнең шаһидләр абидәсе, шаһидләр хатирә ташы бар. Беләсез, димәк, 1939 елдан 1944 ел арасындагы сугышларда Финляндиянең бәйсезлеге өчен безнең мәхәлләбездән 177 кеше сугышта катнашкан. Аларның 156-сы ир кешесе, 21 кеше ул хатын кеше булып катнашканнар. Менә шуларның 10 кешесе шәһид булып сугыш кырларында ятып калган.
Her yılını may ayında Şehitler Günü'nde bu abide yanına Finlandiya'nın generalı kile saldıklarını koyarlar. Sonra tertip Finlandiya'nın hükümeti de, onun askerleri de bizden şehitlerimizni hürmetliler, onlarga şulay ihtiram ko'rsatadilar. Бүген әлеге каберстанда Финляндияның төрле шәһәрләрендә яшәүче татарлар җирләнә. Хатирәләр урыны бу. Һәр таш янына килеп, һәр кеше турында озак-озак сөйләргә булыр иде. Вали Әхмәт Хаким хәзрәтебез беренче хәзрәт, беренче имам, мәхәлләнең рәсми имамы, һәм шулай ук аның кыручы агзасы һәм беренче мәхәлләнең рәисе. Ул тумышы белән Ирбиша авылыннан, Түбән Новгород өлкәсеннән 1914 елда Finlandiya татарларының чакыруы буенча Финляндиягә эшкә килгән һәм 60 елларга кадәр шул имам булып узын еллар хезмәт иткән мәхәлләгә. Беркем мәңгелек түгел, әмма үзеңнән соң матур исем, үрнәк гамәлләр калдыру кирәк. Бу фотолардагы күп кешеләр инде фани дөньяда юк. Финляндия ислам җәмгыятенең әгъзалары. Мирасыбызны буыннан буынга тапшыра алган шәхесләр. Милләтебез нинди генә яңа урыннарга барса, көчеп китсә, bütün вакыт инде шушы җирлектә мәчет булдырырга тырышкан. Һәм Раббаларына кирәк каршысына кайту урыны ул каберстаннар булдырырга тырышканнар. Иң беренчегә монда килгәндә гаскәр татарлары инде утрауларда, Суомелин утрауларында безгә мәчет бирегез, безгә намаз укырга урын бирегез дип мөрәҗәгать иткәннән соң, гаскәри министрлык аларга шушындый бер урынны тәкъдим иткән һәм җомга көннәрендә алар шушында килеп намаздан укытырган булганнар. Аннан соң Хельсинки шәһәрендә менә бу бина төзелгән. Ярвенпә шәһәрендә 1943 елда аерым бина буларак мәчет төзелгән. Тампере шәһәрендә шулай ук төрле биналардан фатирлар алып, анда мәчет эшләнелгән. Турку шәһәрендә мәчет бинасы дип аерым бина түгел, ул ләкин шулай бер бинаның ичендә шулай бер зур фатирдан мәчет эшләгән булганнар. Котка шәһәрендә мәчет булганы безгә мәгълүм. Хельсинки мәчетендә беренче азан 1960 елның декабрендә әйтелә. Әлбәттә, ул җомга намазының вагазы татар телендә иде. Шул вакыттан башлап татар телендәге вагаз безнең мәчетебездә өзелмәде. Бүгенге көндә дә мәчетебез һәр көнне өйлә намазы өчен ачык. Шулай ук монда килеп намазларыбызны укыйбыз. Һәм әлбәттә бәйрәм көннәрендә инде без мәчетебез генә түгел, бәйрәм залыбыздан да зур мәчет эшләп, анда каберларны, халларны инҗәеп, шундый зур бер мәчет эшлибез һәм шул мәчеткә безнең инде бер 400-гә якын кешебез сыя, бергәлектә гаять намазларын укып, Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз. Инде Финляндия ислам җәмгыяте имамы Рамил Биляев белән якыннанрак танышыйк. Минем турыдан-тур вазифаларымның берсе ул имам булу, җомга намазын үткәрү, көндәлек намазларыбыз бар, балаларга дин дәрес бирү, ул инде икенче һөнәр. Төрле диннәр арасы диалогка катнашу, мөселман булмаган милләтләргә ислам динен матур итеп таныту. Безнең мәчетебезгә дә быел әйтеп була 1000-гә якын фин мәктәпләреннән шәкертләр килде. Без хәзер Рамил Биляевның гаиләсендә кунакта. Сүзебезне нәкъ менә аның эшчәнлегеннән башлап җибәрүебез юкка түгел, чөнки Финляндиягә күченеп килүе шуның белән бәйле. Үзе ул укытучылар гаиләсендә туып үсә, 1995 елда Мәскәүгә дини күллияткә укырга китә. Мәскәү өлкәсенең Коломна мәчетенә имам булып билгеләнә. 92-93 еллар Советлар Союзының таркалуы, дин азатлыгы, меңәрләп яңа мәчетләрнең төзелүләре бөтенесе әлбәттә безнең халкыбызга да тәэсир итте, һәм безнең үзебезгә тәэсир итте. Һәм теләк бар иде үз халкыбызга эшләргә, дин ягыннан да, тарих ягыннан да. Үзебезнең авылыбыздан 3 егет бер елны чыгып киттек. Менә шул без өчәү барып укырга кирдек тә. Ислам күллиятын тәмамлагач 2001 елда Коломна педагогия институтына тарих факультетына керә. Финляндиядә яшәүче татарлар турында диплом эшен яза. Бу темага алынуы юкка түгел, чөнки Финляндиядә нәкъ менә Рамил әфәнденең туган төбәге Түбән Новгородтан булган татарлар яши. Шушы илгә күченеп килгәч, диплом эшен дәвам итәргә карар кыла. Хельсинки университетына мөрәҗәгать иттем. Менә теләр идем бу теманы дәвам итәргә һәм анардан язарга бер фәнни эш. Аллага мин шөкер, туры шушы докторантура дәрәҗәсенә мөмкинлекне бирделәр. 2017 елның 27 ноябрендә
яклау тантанасы булды. Ул диссертацияны яклауы татар телендә барды, үзе рус телендә язылган булса да. Татар теле бу гаиләдә аерым тема. Рамил Биляев хатыны Гөлфия ханым белән 4 бала үстерәләр. 3 егет, 1 кыз. Милли рухта тәрбияләнә алар. Монда синтезаторда мин язам музыкалар һәм саклыйм. Зуруллары Ирхан да музыкага гашык. Бүлмәсе тавыш яздыру җайланмалары уен коралларыннан гына тора диярлек. Иң яраткан уен коралы саксофон. Татар телен өйрәтер өчен, аны бер буыннан икенче буынга бирер өчен, аны кирәк өйдә сөйләргә. Әгәр дә өйдә балалар белән без татарчак аралашабыз икән, ул вакытта татар теленең яшәве киләчәктә өметле. Финляндиядә яшәгән кардәшләребез, безнең милләттәшләребез улактан безгә дә бер мисал булып торалар. Хәтта катнаш никахларда, катнаш гаиләләр içендә дә әтисе фин булсамы, әнисе татар булсамы, ул вакыт барыбер баланы ике телдә дә бер дәрәҗәдә сөйләргә өйрәтәләр. Бала татар телендә дә, фин телендә дә бер дәрәҗәдә сөйли, яки татар һәм швед телендә шул ук дәрәҗәдә сөйли. Ул искитәрлек бер әйбер. Һәм әлбәттә икенчесе нәрсә, ул теләк булырга тиешле. Гөлфия ханым да тамырлары белән Түбән Новгород өлкәсеннән Мәскәүдә туып үскән. Әни мәтим балачакта әлдә мәчеткә йөрәттеләр. Урта мәктәпне бетергәч, мин кирдем инженерлыкка. Шул ук вакытта мин укыдым әлдә Абыстай колледжда. Ул Мәскәүдә. Дуслаштык, очраша башладык. 2 ел ярымнан соң өйләнештек ди Гөлфия ханым. Бергә яши башлауларына 20 ел. Бәхетле гаилә сере белән дә уртаклаштылар. Кеше шушы гаиләне кырган вакытында мин бу тормыш иптәшем белән бүтән гомерем буе яшәрмен. Аның белән бергә балаларны тәрбияләрмен. Инде бу дөньядан мәңгелегә күчкәннән соң да шушы тормыш иптәшем белән бергә Раббымның җәннәтенә керермен дип, әгәр дә шундый план кырып, яракка караса, әлбәттә ул вакытта ул гаиләнең бәхеткә ирешүенә һәм матур итеп яшәвенә бер өмет бар. Гаилә һәр кешенең таяныр ноктасы. Иң мөһиме нык булсын. Алда безне тагын бер кызыклы очрашу көтә. Без хәзер Финляндиянең Хельсинкидан ерак түгел генә урнашкан Эспоа дигән шәһәрендә зур спорт комплексында. Һәм аның хуҗасы әлбәттә безнең милләттәшебез Фәрит Айнетдин Сафа улы. Фәрит әфәнде, исәнмесез? Ни хәлләрегез бар? Сезне күрүемә бик шатмын. Безнең ният яшьләрнең урта һәм өлкән буын вәкилләрен сәламәт яшәү рәвешенә тарту, дөнья дәрәҗәсенә чыгарлык спорт осталарын тәрбияләү. Шул максатны чынга ашыруда замана таләпләренә туры килүче мәйданчыклар булдыру ди Фәрит Айнетдин. Иң беренче 4 ташка теннис мәйданы. Шуннан башлады. Моның шикелле спорт заллар Европада бигәс. Бу теге Şimal Avrupa'nın en zoru. Manda 60.000 kvadrat meydanlar. Buse'da iske yağı. Annan bir neçə maketskenerak oranda Helsinki şəhərində 2000 kvadratlık mondi fitness zalı da var. Әлеге спорт комплексында 300-гә якын хезмәткәр эшли. Ел дәвамында 3 миллион кеше йөри. Үзләренең футбол такымы да бар. Төрле ярышларда лаеклы урын алалар. Гомумән монда һәркем үзенең күңеленә хуш килерлек шөгыль таба ала. Биредә төрле ярышлар уза. Шулай ук Финляндия татарлары җәмгыятенең спорт чараларына да урын түрдә. Бу спорт аренанın 3-нче яташ. Bu bina bit şundi kızıklı, bu 2 yataş normal bina. Bu ol binanın tübesine işlengen futbol meydanı da anı kaplangan mundi plastik tübe sebelen da ol hava belen östetora. Bir gün 15.000 kvadrat bu üskü yataş.
Уңай шартлар, яңа технологиялар кулланабыз ди. Фәрит Әйнетдин бу бизнеста инде 40 ел. Аңа хәтле нефть эшкәртү фирмасында юл төзелешендә дә эшләп ала. Уңыш сире гади, һәр чак яңалыкка омтылырга һәм финча фикер йөртергә кирәк ди ул елмаеп. Элеккеге эшем юл салу буенча кайбер фикерләремне Татарстан белән уртаклашасым килә диде. Без каршы килмәдек. Сездә бар балсак, ул бер җиһаз. Анардан эшләп була шундый teknik таш. Ул ташны тотып, юл салуны битум белән бәйләштереп, юллар салып була. Аның файдасы күп бар, бу ул салкынны тота, ана еланы саклый да бу юллар яхшы хәлдә тора. Финляндиядә яшәүче күпчелек милләттәшләребез кебек үк Фәрит Әйнетдиннең дә нәсел җебет Түбән Новгород өлкәсенең Актук авылына барып тоташа. Үзе ул Финляндиядә туып үсә. Ваза шәһәрендә тудык, әмма безнең картлар бик шундый. Татарчалар, динселәр, алар безгә утыртты. Бу хисне дә, тел байлыгын да диннең шартларын. Бер улы һәм кызы бар. Алар да шушы эш белән мәшгуль. Татарча сөйләшәләр. Фәрит Әйнетдин 4 телдә инглиз, татар, фин, рус телләрендә аралаша. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезгә дә үз теләкләрен җиткерде. Татар халыгына бик зур сәламнар.